Бәйрәм иртәсендә Зәй ипподромына Сабантуй кунаклары килде, күп санлы тамашачы җыелды. Аларны ипи-тоз, чәк-чәк белән каршы алдылар. Быелгы район Сабантуйы гадәттәгечә ат чабышлары белән башланды. Элек-электән Сабантуйның төп өлешләренең берсе булып ат чабышлары саналган. Хәзерге көндә дә узышлар зәйлеләрдә зур кызыксыну уята. Быелгы Сабантуй традицион чабышларыннан тыш, әлеге спортның үзенчәлекле төрө конкурны да тәкъдим итүдән торды. Кагыйдә буенча атлар төрле бейеклектәге каршылыкларны җиңеп чыгарга тиеш иде. Первые преодоления ребят прошли, второе прошли, все чисто. Узышлар быел 5 төркемгә бүленгән, аларда барлыгы 27 ат көч сынашты. Конкур ат спортыннан соң 1800 метр арага татар токымлы атлар чабышты. Есть первое место. Шулай ук 1200-2000 метр дистанцияләрдә чиста токымлы атлар арасында киеренке һәм мавыктыргыч көрәш барды. Чабышкылардан соң Зәйнең эшмәкәрләр атлары да үзләрен сынады. Финишка килеп җитүче алдынгыларга сертификатлар тапшырылды. Ат чабышлары белән башланган Сабантуй бәйрәме Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында дәвам итте.